Хәлләребез мәчет каршыларында бүгенге көндә, әлхәмдүлилләһ, без уку, укыту курсларын ачып җибәрдек. Әлхәмдүлилләһ. Кай вакытта килергә, һәрбер мәчет үзе билгеләгән, атна уртасында да, атна ахырында да бар. Безнең Болгар мәчетендә дә бар, әлхәмдүлилләһ. Мәдрәсәдә, Фарук мәдрәсәсендә шактый-шактый укытучыларыбыз бар, дистәләгән укытучыларыбыз бар. Укыталар. Безгә нәрсә кирәклеген, намаз укырга тиешле булган, ваҗиб булганча Коръәнне өйрәтәбез. Фикхны, намазны, уразаны, башкасын, әдәпне, шушыларны өйрәтәбез. Ягъни кешегә артыгы кирәк тә түгел. Намаз укырлык дәрәҗәдәге, намаз эчендә укырлык дәрәҗәдәге Коръән өйрәнсә, Коръән укый алса, китапны ачып Коръәнне укып, хәрефләрне танап, тәҗвиде белән, тәртиле белән укырлык дәрәҗәгә килеп җитсә, намазларын төгәл иттереп, ркеннәре, фарызлары, ваҗиблары, сөннәтләре, мөстәхәбләре белән укыса, харамнардан, мәкрухлардан сакланса, кирахатлардан сакланса, шулай ук хәләлләргә омтылса, адәм баласына тагын нәрсә кирәк? Бу олы бер галим булды. Хәрамны хәләлдән аера торган, хәләл белән яши торган кеше, Аллаһ Тәгаләне таныган кеше, Аллаһ Тәгаләнең Кәлам Шәрифен укый алган кеше, бу олы галим булды. Тагын нәрсә кирәк? Аның өчен